Жир йөзендә иң күп таралган тереклек иясе ул кошлар. Элек-электән кешеләр кошларга карата җылы мөнәсәбәт, мәхәббәт тәрбияләгәннәр. Бу кечкенә генә җан ияләренең гаҗәеп сайрауларын тыңлап, күп кенә моңлы җырлар, тирән мәгънәле әсәрләр, сихри картиналар иҗат ителгән. Җырдагыча кыш теледәй сәлам хаты бардыр дип көтәсездер, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Мәйдан телеканалында түгәрәк бәхет тапшыруының вакыты җитте. Кайнар сәламлим сезне мин, Зөлфия Шәмсуарова. Изге Рамазан айына аяк бастык. Бу сабырлыкка, мәрхәмәтлелеккә, ихласлыкка омтылу айы. Рамазан айында Аллаһы Тәгалә үзенең рәхмәт ишекләрен ача диелгән. Игелекле гамәлләр кылып, якыннарыбызга мәхәббәт, кайгыртучанлык һәм җылылык бүләк итеп яшик. Рамазан айы мөбарәк булсын. Эбиволь милли киемнәр һәм аксессуарлар җитештерү оешмасы эксклюзив тегелешле татарча милли хатын-кыз костюмнары, ирләр камзуллары, чапаннар, баш киемнәре, төрле бизәнү әйберләре җитештерә. 25 ел эшләү дәврендә Эбиволь мастерларының декоратив гамәли сәнгать бизәкләре белән ясалган 7000-нән артык үз архивлары тупланган. Эбиволь костюмнары Европада, Америкада, БДБ илләре һәм Рәсәй шәһәрләре музейларында, шәхси коллекцияләрдә саклана. Эбивольнең максаты милли мөхитне саклап, дөньяга танытып, киләчәк буыннарга тапшыру. Мәйдан телеканалы аша якыннарын сөендерергә теләгән тамашачыларыбызның тәбрикләү хатларын чын күңелдән сезгә тәкъдим итәбез. Ширмешән районы Иске Кади авылында туып үскән, хәзерге вакытта шунда гомер итүче, кадерле, газиз, бердән-бер яраткан әниебезнең Гыйләҗева Самания Мортаза кызының 15 апрельдә 85 яшьлек олы юбилее. Без 5 баласы, аны олуг юбилее белән чын йөрәгебездән котлыйбыз. Әниебез, безнең кадерлебез. Без бәхетле тик җирдә син булганга. Без 5 балаңа гомер биреп, әтиебез белән гадел тәрбия биреп, олы тормыш юлына озаттыгыз. Нинди генә рәхмәтләр дә сезгә аз булыр. Безнең кадерле кешеләребез 61 ел бергә. Алар биргән тәрбия белән без бу якты дөньяда һәрберебез үз юлларыбызны таптык. Әниебезнең изге дугаларын тыеп, бу якты дөньяда гомер кичерәбез. Кадерле, газизләрдән газиз, яраткан, бердән-бер иң якын яраткан әниебез. Сиңа иң изге теләкләрне генә телибез. Исәнлектә, саулыкта, җан күңел тынычлыгында, тигезлектә әтиебез белән безне каршы алып, озатып калырлык озын, бәхетле, рәхәт гомер телибез. Олы кызың Гөлфия, кияүң Фәргать, кызың Фәния, кияүң Әкдәс, малайың Радик, киленең Илмира, кызың Зөлфия, кияүң Илгиз, кечкенә кызың Дания, кияүң Илдус, оныкларың Ринас, Йылдыз, Ринат, Резидә, Алия, Булат, Диләрә, Булат, Айнур, Айгөл, Миша, Айзат, Рауил, Рәзил, Ильяс, Алинә. Бу теләкләргә әтиебез кушыла. Бик бай икәнсез. Изге дугаң һәр чак саклый безне, салкын җилдән, явыз дошманнан. Син булмасаң, без соң нишләр идек? Исәнлек сорыйбыз сиңа Ходайдан. Ак бәхетләр юлдаш булсын сиңа, көннәреңне шатлык бизәсен. Сәламәтлек үзе бәхет бит ул, Ходай шуннан мәхрүм итмәсен. Хөрмәтле Самания Мортаза кызы, чын күңелдән сезгә ныклы кырычтай сәламәтлек телибез. Гүзәл Уразова башкаруындагы җырны бүген сезгә бүләк итәбез. Değdirmişə jillər, yağmurlar, əti-ənilərini özü bizdə şulay yaşayasaq idik zorlab. Rəhmətlimin Xudayıma, rəhmətlimin hər günügə, əti-əni deyə
Üzgelenip qala bəğirlər Əti ənilərini sen şoqlarında Yaşayasaq idi qədirlər Rəhmətlimin Xudayıma Rəhmətli min hər günüge Əti əni deyib də şu nasib olsun hər kimge Rəhmətlimin Xudayıma Rəhmətli min hər günüge Əti əni deyib də şu nasib olsun hər kimge Əti əni Həbib abay girək deydi hər kimge Nasib olsun hər kimge Бик матур шигъри юллар белән үрелеп барган тагын бер тәбрикләүне сезгә җиткерәсе килә. Пермь өлкәсе Үрәзмәт авылында туып үсеп, Екатеринбург шәһәрендә эшләп гомер итүче кадерле апам Садрова Гадилә Насыйх кызына 2021 елның 8 апрелендә 60 яшь тулды. Соң булса да, уң булсын, юбилеең белән сине апам. Сине туган көнең белән котлап, иң изге, якты, матур теләкләребезне юллыйбыз. Көчле рухлы һәм кешелекле, юмарт һәм ярдәмчел, бәхетле һәм сәламәт бул. Сине туган көнең белән котлап, иң изге, якты, матур теләкләребезне юллыйбыз. Көчле рухлы һәм кешелекле, юмарт һәм ярдәмчел, бәхетле һәм сәламәт бул. Уй теләкләрең тиң, туар таңнарың тыныч, саулыгың ныклы, гомерең бәхетле булсын. Тормышыбызга ям истәп авырмый, кайгы хәсрәт күрми, озын гомер итүеңне, гаилә шатлыгы, балаларыңның, якыннарыңның игелеген күреп яшәргә язсын Ходай. Ныклы тазалык, озын гомер, ак бәхетләр белән мул тормышта яшәүеңне телибез. Апам, синең туган көнгә бүләк итәм шигырь юллары. Гел шатлыкта гына узсаң иде сикәлтәле тормыш юлларын. Бу тормышның дустым үз законы, таләпләре аның бик кырыс, табаласың икән бәхетеңне югалтмаска аны син тырыш. Тынычлыгың булсын күңелеңдә, эшләрең дә барсын, гөрләсен, гомер буе синең йөрәгеңдә яшәү дәрте сүнми дөрләсен. Кояшлы көн телим сиңа апам, болытларны куып таратып, яшик әле алда гомер барда, якын туганнар булып яратып. Юбилеең котлы булсын апам, йөзләреңдә бәхет балкысын, изге мәрхәмәтле йөрәгеңдә һич сүнмәсен кояш яктысы. Иң изге теләкләр белән Зөлфирә, кияүең Альберт һәм Айнур котлый. Гадилә Насыйх кызы, чын күңелдән юбилеегыз белән без дә тәбриклибез. Чираттагы җырны бүген сезгә бүләк итәбез. Ялына бері була тұрған бәхетле көн, ул туған көн. Якыннарны, дус-ишләрне табыннарга чакырган көн. Котлы булсын туган көнең, җырлы булсын туган көнең. Бәхет шатлыкларны йөп алып килсен туган көнең. Бәхет шатлыкларны йөп алып килсен туган көнең. Кадерлебез диеп сиңа теләкләрне яудырабыз. Исәнлек, саулык тагына үтсен иде киләчәгең. Котлы булсын туган көнең, җырлы булсын туган көнең. Бәхет шатлыкларны йөп алып кил
келсен туган көнең. Йортыгызны жылы кояш ишетмәсен салкыннарда, фирештәләр канатларын җәйсен ине юлыгызда. Котлы булсын туган көнең, җырлы булсын туган көнең, бәхет шатлыкларны йып алып килсен туган көнең. Сәламәтлегең зур бәхет, шушы бәхет ташламасын. Һәрбер изге теләгегез тормышларга ашып торсын. Котлы булсын туган көнең, җырлы булсын туган көнең, бәхет шатлыкларны йып алып килсен туган көнең. Котлы булсын туган көнең, җырлы булсын туган көнең, бәхет шатлыкларны йып алып килсен туган көнең, бәхет шатлыкларны йып алып килсен туган көнең, котлы булсын туган көнең. Бүгенге тапшыруыбызның кунагы гадәти генә түгел. Ул Мини-мисс һәм Мистер Россия 2021 бәйгесендә җиңүгә ирешеп, Россия бриллианты 2021 титулы һәм Гран-при таҗына ия булган хәзер инде 11 яшьлек кыз Наилә Славина. Сине кайнар сәламлибез. Күптән түгел генә сиңа 11 яшь тулды, Наилә. Туган көнең белән чын күңелдән котлыйбыз. Рәхмәт бик зур. Уңыш сиңа һәр вакыт елмайсын. Наилә, менә Instagram шелтәрендә җырлыйм да, музыка коралында да уйныйм, биергә дә, шигырь сөйләргә дә яратам һәм гомумән тормышны яратам дип язгансың. Син чыннан да бәхетле бала, бу тормышта иң мөһиме, ә менә тормышны шулай кабул итәргә кем өйрәтте сине? Тулы тормыш белән яшәргә әтием һәм әнием өйрәтә. Алар миңа барлык эшләремдә һәрвакыт ярдәм итәләр. Мин аларга шундый рәхмәтле. Искиткеч, сиңа ни бары 11 яшь, ә үзең инде менә шундый дәрәҗәләргә ирешкәнсең. Мини-мисс Казан 2020, Мини-мисс һәм Мистер Россия 2021 бәйгесендә җиңүләр яулагансың. Мондый дәрәҗәләргә ирешү өчен бик күп көч куярга кирәк, бик күп тырышлык кирәк. Ә гомумән менә дусларың белән күңел ачарга вакытың җитәме соң? Соңгы арада вакыт җитми шул. Мәсәлән, бүгендә сыйныфташларым экскурсиядә, ә мин съемкаларда булдым. Җәй көне рәхәтләнеп ял итәрмен әле. Шулай булсын, амин. Менә туган көнеңә иң истәлекле нинди бүләк биргәннәр бар? Иң зур бүләк. Иң яраткан бүләгем ул профессиональ микрофон белән зур колонка. Хәзер идә сәхнәдә кебек җырлап була. Вокал буенча иң көчле педагогларның берсе Анжелика Горностаевада белем аласың. Ул өйрәткән җыр кагыйдәләрен кайсысын менә яратып кулланасың? Ул һәрвакыт җырлаганда күзләрем янып торсын, елмаеп, рәхәтләнеп җырлай ди. Синең чыннан да күзләрең янып балкып тора, Наилә. Ә син менә ничек уйлыйсың? Хыяллар тормышка ашамы? Әйе, әлбәттә, бик ышансаң һәм бик теләсәң, хыяллар тормышка аша дип уйлыйм. Искиткеч, барлык хыялларың тормышка ашсын, Наилә. Янәшәңдә һәр чак якты күңелле кешеләр генә очрасын, яме? Очрашканга кадәр.
Киттекме? Барыр дөньяда күпләрне сокландырган шәһәрләр. Безнең өчен кадерледер Казан дигән шәһәрләр. Казанның нар чишмәсе, бардыр синең серләрең. Урамнарыңда рухланып йөргән тугай кичләрең. Яшең ылы, йөзең нурлы, Болгарның син баласы. Ташларында сакланадыр татарның бар ярасы. Казанның нар чишмәсе, бардыр синең серләрең. Урамнарыңда рухланып йөргән сәйдәш кичләрең. Серле һәм дәртле кала. Синдә туган җир чишмәсе, бөтен дөньяга ага. Казанның нар чишмәсе, серле һәм дәртле кала. Синдә туган җир чишмәсе, бөтен дөньяга ага. Синдә туган җир чишмәсе, Иң кадерле кешеләрен туган көне белән тәбрикләп язганнар чираттагы хатта. Буа районының Карлы авылында гомер итүче әниебез Әхмәт Шина Резидә Хәмид кызының 12 апрель көнне гомер бәйрәме, туган көне булып узды. Без тормыш иптәше, балалары, кияү килене, оныклары, туганнары аны чын күңелдән яратып, юбилее белән котлыйбыз. Әниебез киң күңелле, ачык йөзле, мәрхәмәтле, биктә тырыш, уңган шәхес. Күп еллар ул ЭПУ Буа газы оешмасының икътисад бүлеген җитәкләде. 30 елдан артык бар тырышлыгын биреп хезмәт итте. Инде 5 ел әниебез, Аллага шөкер, лаеклы ялда. Әтиебез Дамир белән авылда үз йортлары белән мал-туар карап, яшелчә, җиләк җимеш, чәчәк гөлләр үстереп, җәен бал кортларын үрчетеп, матур итеп тату гомер кичерәләр. Без кунакка кайтканда гөл көләч йөз, киң кылач, тәмледән тәмле аш сулары белән каршы ала әниебез. Әни, безнең өчен син дөньяда иң гүзәл, иң изге, иң кадерле зат. Әтиебез өчен олы терәк һәм тугры тормыш иптәше булсаң, без балаларың өчен шат күңелле һәм кайгыртучан әни, оныкларың өчен яраткан, хөрмәт иткән әби дәвәни. Без сиңа бик рәхмәтлебез, без сине бик яратабыз. Һәр туар таңың шатлык белән атсын, Ходай саулык сәламәтлектән айырмасын, бәрәкәтле озын гомер насыйп итсен. Жан тынычлыгы, күңел күтәренкелеге юлдаш булсын сиңа. Иңнәреңдәге шәфкать фәрештәсе бер кайчанда ташламасын. Әти белән тигезлектә, балалар һәм онык-оныкчыклар бәхетенә сөенеп, кадер-хөрмәттә яшәргә язсын. Йортыгыз гел дә шулай җылылык, яктылык һәм мәхәббәт белән тулып торсын. Кадерле без, сине яратып, хөрмәт итеп, тагын бер кат туган көнең белән котлап, тормыш иптәшең Дамир, кызың Рамилә, кияүең Алмаз, улың Динар, киленең Ләйсән, оныкларың Сөләйман, Нурихан, Тимерхан, Мөсәлим. Хөрмәтле Резидә Хәмид кызы, Мәйдан телеканалы аша барлык якыннарыгыз тәбрикли бүген сезне. Иң изге теләкләргә кушылып, без дә сезгә чираттагы җырны бүләк итәбез. Туган көн дип,
Кеттік. Туған күн! Туған күн, көңілләрім толған күн, фәрештәлі сәғәттә илге бәхет қонған күн. Әй туған күн, яңа күлмәк киген күн, биби қаршыма аққыш қайымы килген күн. Әй туған күн, яңа күлмәк киген күн, биби қаршыма аққыш қайымы килген күн. Әй туған күн, шатлық белән тулған күн, бисмиллалап құлаққа бізге исем қойған күн. Әй туған күн, яңа күлмәк киген күн, биби қаршыма аққыш қайымы килген күн. Әй туған күн, яңа күлмәк киген күн, биби қаршыма аққыш қайымы килген күн. Жанға құяш кірген күн, туғаннарым, достарым яқын итіп келген күн. Әй туған күн, яңа күлмәк киген күн, биби қаршыма аққыш қайымы килген күн. Әй туған күн, яңа күлмәк киген күн, биби қаршыма аққыш қайымы килген күн, биби қаршыма аққыш қайымы килген күн, аққыш қайымы килген күн. Язның матур көннәрендә быел туган көннәре изге Рамазан айына туры килгән һәр кешене ихлас тәбриклибез. Мәйдан телеканалы яраткан тамашачыларыбыз белән һәр чак элемтәдә. Мәйдан.тв сайты аша түгәрәк бәхет тапшыруына күңел түреннән чыккан хатларыгызны сез дә җибәрә аласыз. Безнең белән элемтәгә керү өчен 212-27-27 телефон номерына шалтыратыгыз. Шушы көннең елмаеп баккан кояшы күңелегезгә шатлык, иегезгә иминлек китерсен. Мин Зөлфия Шәмсуарова һәм безнең иҗат төркемебез бүгенгә сезнең белән сау буллаша.